Кәрим, сәлам. Исәнмез. Кәйфләр ничек? Әйбәт. Сиңа ничә яшь? Миңа 8. Исәнме, Җәмилә? Исәнмесез. Кәйфләр ничек? Әйбәт. Башлыйбызмы? Айда. Акырын-акырын. Сак бул. Булма. Әйе, нәрсә бу? Нәрсәгә охшаган? Краб. Нәрсәгә? Краб. Краб? Җан иясе димәк, хайван дип уйлыйсыңмы? Черепаха. Черепаха, ташбака, афәрин. Син җавабың краб? Әйе. Айда әле чыгып кара әле. Кем бу? О, черепаха. Ташбака. Нәрсәгә охшаган? Каты. Каты. Нәрсә бу? Әйләндереп карый аласың, әйе. Нәрсә дип уйлыйсың? Урындык. Урындык дип уйлыйсың? Агач урындык дибеме? Каты. Каты, дөрес, каты. Бу деревянный өй. Дөрес, бу агач өй. Чыгып кара әле. О, өй. Дөрес, бу агач өй. Нинди өй? На курьих ножках. Дөрес, бу убырлы карчык өйе. Ага, таптың. Нәрсә икән бу? Ул каты. Овальный, но мында ниндидер выступ. Койрыгым әллә? Белмим. Белмисең? Ул суган. Суган. Ага, исе дә бар. Әйе. Нинди ис? Нәрсә исе? Белмим. Бу чисток ба? Сарымсак дип уйлыйсыңмы? Бу синең җавабыңмы? Ю. Лук ба? Дөрес, бу суган. Нәрсә бу? Нәрсә ул? Варенье ма? Нинди варенье? Нинди кайнатма? Малиновый. Кауып карага яки безнең тапшыруда? Ул йомшак. Йомшак. Я, исе бармы? Бар. Нинди ис? Танышмы сиңа бу ис? Юк. Я, кауып кара әле. Нәрсә тәме? Варенье. Я? Белмим. Белмисеңме? Әйдә чыгып карыйсыңмы? Бар. Тагы бер уйлыйсың. Азрак уйлыйм әле. Алма варенье. Алма вареньесы. Бу синең җавабыңмы? Яхшы, әйдә чыга әле. Өрекнең ба? Ырык вареньесы. Бу синең җавабыңмы? Крыжовник вареньесы. Крыжовник варенье. Крыжовник кайнатмасы. Тешләмәсен, әкрен генә. Ул Нәрсә бу? Ой. Я. Нәрсәгә охшаган? Синең аны күргәнең бармы? Әйе. Кайда күргәнең бар? Өйдә. Өйдә күргәнең бар. Каты. Каты, Но хрупкий. хрупкий. Күргәнең бармы бу әйберне? Күргәнем бар. Кайда күргәнең бар? Белмим инде. Бу ашый торган әйбер. Әйе. Яхшы, нәрсә бу? Скорлупасы. Дөрес, бу йомырка кабыгы. Йомыркага ашаган. Ягъни җавабың? Бу бит и бар йомырка. Дөрес, бу йомырканың кабыгы.